Иртә мөхтәрәм милләттәшләр. Бүген безнең почтага ерак Мәскәү шәһәреннән тирән эчтәлекле котлау хаты килде. Үзләренең кайнар котлау сәламнәрен Яңа Зимница авылында туып үскән Алимова Эльмира Расимовнага, абысы Рәшид Джафарович, энесе Рамил, апасы Гөлия Султанова, тормыш иптәше Акмал, балалары Тимур һәм Руслан җиткерәләр. Безнең каршыбызда үскән яраткан сеңелебез Эльмирабызга 30 яшь тула бүген. Сеңелебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле сеңелем, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап көлеп йөрдек. Ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма мин беләм, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Шын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз дип әйтәсебез килә. Зәңгәр күктә канат каган сандугачлар, тургайлар, хәтфә яшел юрганына төренгәннәр тугайлар. Мең төрле чәчәкләр калка бизәп урман келәмен. Җәй шаулаган матур чорда котлыйбыз синең туган көнең. Бәхет балкый бүген синең көләч йөзеңдә, җыелганга туганнарың табын түренә. Гөл чәчәкләргә күмелсен барыр юлларың, кайгы хәсрәтсез үтсеннәр гомер юлларың. Матур, шибәр, акыллы туганыбыз Эльмира. Без сиңа туган көнеңдә киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Яраткан тормыш иптәшең Раил белән ике сөекле балагызны бергәләшеп, тату гына мәхәббәттә үстерегез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын, гел елмаеп яшә. Гел елмаеп торсын кояш синең гомер юлыңда. Бүләк иткән чәчәкләребез мәңге шиңмәс кулыңда. Чәчкәләрдән сибелә, бөркелә яз сулышы, җәйнең хуш исе. Күзләреңдә синең җәйләр төсе, күңелләрдә җәйнең саф хисе. Шундый җәй сулышы тулы теләкләргә, җылы котлауларга кушып сиңа Эльмира чираттагы җырны да бүләк итәбез. Юбилеең котлы булсын.